Тапшыруга килгән чираттагы кытлау хатын укып китәм. Бүген 1 февраль көнне Иске Кулатка районы Бахтиевка авылында гомер кичерүче Хисметдинова Румия Абдулнаим кызы үзенең туган көнен билгеләп үтә. Аңа 69 яшь тула. Матур туган көне белән кызлары Зәйтүнә, тормыш иптәше Ринат, балалары Айгөл һәм Динар, кызы Гөлнара, тормыш иптәше Ленар, балалары Алина һәм Тагир, һәм абысы Марс белән кытларга булганнар. Һәр беребез өчен әни иң якын кеше. Без дә әлбәттә искәрмә түгел. Әниебез безнең өчен тәрәзәләрдә яктылык, җылы кайгыртучан куллар, ягымлы караш, тәмле иттереп пешкән бәлеш, бетмәс төкәнмәс яңалык уй чыганагы һәм һәр вакыт оптимизм ул. Әниебезне язмышнык сыный. Ул бик иртә ялгыз кала. Бер ялгызы дигәндәй безне тәрбияләде, белем бирде. Авырсынмыйча барыбызның да туйларын уйнады. Бер кайчан да төшенкелеккә бирелмәде. Ир-атлар эшеннән дә, хатын-кызлар эшеннән дә курыкмады, баш тартмады. Ул хәзер дә безгә ярдәм итә. Без инде бик күптән студентлар булмасак та, барыбер анардан кунакка кайткач, күчтәнәч тулы сумка белән китәбез. Әниебез кебек әбине эзләргә кирәк әле. Безнең кызлар әле яңа гына сөйләшә башлаган чакта аны Әбияя дип атадылар. Хәзер алар үсеп җиттеләр. Без әнине Әбикай дип атауларын сорадык. Әни Әбикаев күп, Әбияям мин аларда бер диде. Оныгы Динар әбине яшь Әбияя дип атый. Ул бит чыннан да яшь. Әни оныкларын бөтен җирдә дә хуплый. Җәен өй салырга, машиналарда уйнарга, кышын тау куарга, кар бабайларын тезергә ярдәм итә. Барлык балалар уеннарында да ул иң беренче уйнаучы, затейница. Җәйге гадәтебез табигатькә сәяхәт ясап, велосипедта йөри. Әйе, әнинең яраткан транспорты велосипед. Нәкъ менә шуңа күрә оныклар җәйне түземсезлек белән көтәләр һәм аларга бер нинди лагерьларда кирәкми, бары тик Әбияя һәм Бахтияй генә кирәк. Безнең әни бик ярдәмчел кеше. Ул һәр вакыт чын күңелдән сөенә белә, бәләдә ярдәм итә, хәленнән килгәнчә булыша гел. Һәм бу сүзләребезне барысы да кем аны белә раслаячак дип уйлыйм. Пируклар, коймак пешерәчәк һәм барлык күршеләрен дә сыйлаячак ул. Мунчаны яккач та күршеләрен чакыра. Безнең әниебез һәр бер кешенең күңелен күрә белә. Безне дә шунарга өйрәтә. Ул безгә елмаегыз, һәр вакыт елмаегыз дип өнди. Ул бик алтын күңелле кеше, киң күңелле, юмор һәм тормыш сөючәнлек хисе белән тулган аның күңеле. Әниебез чәчәкләрне бик ярата. Шуңа күрә җәен аның ишек алды чәчәкләр белән тулы. Иренми, үзеннән уйлап табып әллә нинди композициялар төзи. Аның артыннан хәтта яшьләр дә булдыра алмый да өлгерми дә безнеңчә. Һәр йортның үзенә генә хас исе бар диләр. Безнең әти-әниләр йортында бәлешләр исе чыга. Аның җәймешләре дә бит башкаларга ошамаган, кабатланмас. Хәер, ул бик теләп рецепт белән дә уртаклаша. Бу аның фишкасы. Һәр вакыт кунакчыл, табыны мул, тулган, күңеле ачык, капкалары да бар кешене көтеп тора сыман. Әниебезгә 69 дип ышанасы да килми. Мөгаен барлык балалар эчендә әниләр яшь кала. Аларның яше дә 45-кә якын булгач туктап куя сыман. Кызганычка каршы, без әни янына еш килә алмыйбыз. Син безне гафу ит, әнкәй. Без сиңа бик рәхмәтле. Син безнең зур, олы кешебез. Кадерлебез, сиңа ныклы саулык, бәхетле озын гомер телибез. Әле күп еллар синең тәрәзәләреңдә утын янсын. Син безгә каршы йөгереп чык. Әйдә синең җәймешләрең исе чыксын. Туган көнең белән, әнкәй, иң кадерле кешебез, бер кем дә алмаштыргысыз кеше. Без сине бик нык яратабыз. Котлы булсын, әнкәй, туган көнең. Саулык сорыйк сиңа Алладан. Тыныч гомер безнең белән бергә ялварабыз тик бер Худайдан. Туган көндә күзең карашлары моңсулатма зинһар, әнкәебез. Иратларда синнән яшәсәк тә, күңелкәебез белән җитәбез. Кайчан килмик табыннарын кырган, мунчаң яккан, пешкән бәлешең. Без беләбез, алда сине көтә язып куйган бәхет телешең. Без бәхетле синдәй әни барга, сыкланып та сиңа карыйбыз.
Матур булган туган көн бәйрәмдә күркәм җырлар сиңа юллыйбыз. Хөрмәтле Румия апа, бар изге теләкләргә кушылабыз без дә һәм алдагы җырны тыңларга чакырабыз. Чәчәкләре матур булса да, бармы шаккатырлыгы. Әниемнең күзләрендә дөньяның матурлыгы. Әнием, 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 таң җиледәй назлы кулларың. Әнием, тик сиңа багышлап җырлыйлар яраткан кызларың. Әнием, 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 таң җиледәй назлы кулларың. Әнием, тик сиңа багышлап җырлыйлар яраткан кызларың. Кояшның яктылыгына торасы югап тора. Әниемнең нурлы йөзе кояштан да яктыра. Әнием, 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 таң җиледәй назлы кулларың. Әнием, тик сиңа багышлап җырлыйлар яраткан кызларың. Диңгезне чиксез киң биләр беләм алай түгелен. Барлык диңгезләрдән дә киң әниемнең күңелен. Әнием, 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 таң җиледәй назлы кулларың. Әнием, тик сиңа багышлап җырлыйлар яраткан кызларың. Әнием, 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 таң җиледәй назлы кулларың. Әнием, тик сиңа багышлап җырлыйлар яраткан кызларың. Җырлыйлар яраткан кызларың. Җырлыйлар